Аллах безгә патша буларак йөрәк биргән. Йөрәк әмер бирә бөтен тәнгә. Кул йөрәк кушканны эшли. Аяк йөрәк кушкан җирдә йөри. Күз синең йөрәгеңдә нәрсә шуны күзли. Телең йөрәгеңдә нәрсә бар, язык шырпалы души диләр. Синең йөрәгеңдә нәрсә, ишеңдә нәрсә, ул шуны сөйли. Калып патша буларак төзәлсә, бөтен тәнне төзәтә. Ләкин тән дә борчылырга тиеш калыпның төзәлүенә. Тән дә ярдәм итәргә тиеш калыпкә төзәлергә. Һәм изге Рамазан айында Аллаһы Тәгалә бийек Раббыбыз калыпларны тазартып, гынахлардан арындыруда ярдәм өчен Аллаһ Тәгалә безнең тәннәребезне мәхрум итәргә кушты. Ашаудан, ишүдән, jinsi münasabətdən, ягъни нәфсебезгә иң якын, иң сөекле булган нәрсә нәфеснең ашыйсы килә. Нәфеснең ишәсе килә. Сәламәт нәфескә jinsi münasabət кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтте, мәхрум ит нәфесеңне диде. Загыйфләнсен диде. Чөнки йөрәккә шистарынырга ярдәм итәргә кирәк диде. Безнең тәнебез ярдәм итә. Шистарынырга йөрәккә. Шуның белән тәнебез ярдәм итә йөрәккә, аннан соң йөрәк ярдәм итә тәнгә. Ибраһим аль-Хавас рахимаһуллаһ әйткән, калыпның дауасы 5 нәрсәдә дигән. Калыпның дауасы 5 нәрсәдә дигән. Беренчесе тәдәббур, уйланып, иштәлегенә төшенеп Коръән уку диде. Ягъни бүген тизрәк 50 бит укыдым, бүген тизрәк 100 бит укыдым, ләкин нәрсә укганымны да аңламадым. Алай түгел. Укы аятыңны, кара тәфсирен. Аллаһы Тәгалә сиңа бу аятта нәрсә әйтә? Аллаһ Тәгалә сиңа нәрсә куша? Нәрсәдән тыя? Тәдәббур, уйлану булырга тиеш. Коръән турында без уйланып укырга тиеш. Нәрсә укыганыбызны белергә тиеш. Фатиха сүрәсен укысак та без аның иштәлегенә төшенергә тиеш. Зур галимнәребез булды. Зур галимнәребез булды. Бөтен өммәт таныган. Кай вакыт алар төнне белән турып, төне буе кул хуалланы укыдылар. Нәрсә ул әллә кул хуалланы укыганы юкмы? Ул аны белмиме? Белә. Әллә зуррак сүрәләр белмәдеме? Белә, Бакараны да белә. Ләкин ул кул хуалланы иртәнгә кадәр укып, ул аның мәгънәсенә төшенде. Ул аның ишендә булган Аллаһның әмерләрен уйлады. Иртәнгә кадәр Ихлас сүрәсен укыды. Шуңа күрә беренчесе әйтте, тәдәббур, уйланып Коръән уку диде. Икенчесе карыныңның буш булуы диде. Кашан кеше карынын тутыра, аңа уйланасы килми. Аңа бөтен нәрсә хәр, тамам инде, ашаган инде. Ишкән, аның йоклыйсы килә, аның ял итәсе килә. Карыныңның буш булуы диде икенчесе. Өченчесе төнге кыямнарың диде. Ягъни төнне белән кыям торулар диде. Тәһаҗҗүд намазлары диде. Дүртенчесе сәхәр вакытында түбәнчел рәвештә дуа кылу диде. Ягъни Аллаһка ялвару диде түбәнчелек белән сәхәр вакытларында. Ягъни шушы дуалар кабул була торган төннең 3нче өлешендә. Һәм 5нчесе изге кешеләр белән бер мәҗлесләрдә булу. Ягъни гыйлем мәҗлесләренә килү. Галимнәр җыелган урыннарга җыелу һәм хәерле кешеләргә якын булу диде. Менә шушы 5 нәрсә йөрәкләрегезне паклый диде. Һәм Әбу Сулейман әд-Дарани рахимаһуллаһ әйткән, әгәр дә нәфесең ашыкса һәм кибексә ди, нәфесең ашыкса һәм кибексә, калыбың сафлана һәм нишкәрә ди. Әгәр нәфесең туйынса, ул карала ди. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә әмер бирде. Менә шушы ураза гыйбадәтендә үзебезне ризык, шимлекләрдән нәфесләребезне мәхрум итәргә, йөрәкләребезнең ризыгын алу өчен. Чөнки ел дәврендә бер вакытта да ачлыкны сизмибез. Нәрсә ул сусау, нәрсә ул бүгенге мул заманда без аны аңлый алмыйбыз. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безне ураза белән тәрбияли һәм безнең йөрәкләребезне чистарта. Я Раббым, синең ризалыгың өчен шушы изге Рамазан айларына кирдек. Я Раббым, синең ризалыгың өчен сәхәр ашап, ураза гыйбадәтләренә кирдек. Я Раббым, шушы ураза гыйбадәтенең асылын безгә аңларга насыйп итсәң иде. Я Раббым, шушы ураза гыйбадәтендә безләрнең күзләребезгә дә, телләребезгә дә, колакларыбызга да, аяк кулларыбызга да
Я Раббым, иң мөһиме күңелләре безгә дә ураза тотырга. Син сөймәгән, син разый булмаган нәрсәләрдән ерак торырга Раббым үзең насыйп итсәң иде. Кылган кимчелек хаталарыбызны кичерсәң иде, безгә үзеңнең рәхмәтләреңне Раббым иңдерсәң иде.